Рамай, әйдә уен уйныйбыз. Әйдә, Рәмия, уйныйбыз. Рамай, тик бу юлы мин әйткән уенны уйныйбыз. Ярый. Уен Хыял рестораны дип атала. О, ничек кызык. Ә аны ничек уйныйлар? Мин ресторанга килгән кунак булам, ә син ресторанның хуҗасы булырсың. Ә мин нишләргә тиеш? Мине сыйларга тиеш. Бик кызык. Рәмия, Хыял ресторанына рәхим ит. Бездә бик күп төрле тәмле ризыклар бар. Нәрсә ашыйсың килә, Рәмия? Бик тәмле торт, яисә туңдырма. Тәмле тортлар, баллы ризыклар бик күп бездә. Бәлки, җиләк-җимештән, яшелчәләрдән башларсың. Алай булгач, миңа кыяр белән помидор китерерсез. Шулай ук карбыз белән яшел алма. Әле тагын мин бәрәңге бик яратам. Бәрәңгенең ничек итеп пешерелгәне кирәк? Ничек тә ярый. Шәйме, сокмы? Әфлисун согы булса, бик яхшы булыр иде. Бар әлбәттә, Рәмия, хәзер бераз көт. Безнең Хыял ресторанында төрле концерт тамашалар күрсәтелә. Көткән арада рәхәтләнеп карый аласың. О, сезнең ресторан бик ошады миңа. Күңелле һәм файдалы яллар булсын, Рәмия.